Ничек икән синең йөрәк дисәң, ничек икән гомер көтәрең? Кулыңдагы китабымда чордаш, шигырьләрдә минем йөрәгем. Халык язмышы белән яшәгән, аның кайгы хәсрәтен, шатлыкларын үз йөрәге аша үткәргән шәхесләрне халкы онытмый. Иҗаты белән гомере буе туган халкыннан аерылмаган шагыйрь Хәсән Туфан әнә шундый бөек затларның берсе. Еллар узган саен аның бөеклеге арта, халкы күңеленә тирәнрәк уела бара. Тышта ниләр бар икән? Юллар зәңгәр кар микән? Боз тәрәзә алсулана, пожар микән, таң микән? Тышта ниләр бар икән? Бездә дә таң тугандыр, инде ул да торгандыр. Бергә чаклар исенә төшеп, күңелләре тулгандыр. Бездә дә таң тугандыр. Уйлыйдыр ул, сау микән, эче тулы зар микән? Хәсрәтләрен таратырга тәмәкесе бар микән? Исән микән, сау микән? Аклы киемен кигәндер, бәлки кайтыр дигәндер. Зәңгәр карны йыра-йыра вокзалларга килгәндер, бәлки табылыр дигәндер. Илдә ниләр бар икән? Юллар зәңгәр кар микән? Һавадагы алсу шәүлә пожар микән, таң микән? Илдә ниләр бар микән? Бу дөньяның төсен, ямен, рухын кем аркылы, ничек белдем мин? Бишектә үк мине өйрәтүчем, туган телем, бәгърем, син ул, син. Син сорама мине жәлләсәң, жәлләтләрнең ниләр кылганын. Мин җавапның әйтә алам бары, трибуналга илтә торганын. Юк, дөньяга безнең үпкәбез юк. Уфтанмыйбыз тамчы кадәрдә. Тагын бер кат шулай яшәр идек. Икенче кат тусак әгәрдә. Һәр галимнең, һәр шагыйрьнең сүзе җитсен иде һәр бер күңелгә. Җилләр, сулар тавышы шикелле үк үзләренең асыл телендә. Әлеге 4 юллар Хәсән ага Туфанның төрле шигырьләреннән алынды. Шушы 4 юллыкта гына да улуг шагыйрьнең гыйбрәтле тормыш юлын, аның иҗатының төп мәсләге, принципларын, ана телебезгә булган мөнәсәбәтен, үзенең варисларына һәм бөтен туган халкына әйтеп калдырган әманәте, васиятен ишетеп, күреп, танып була. Булар барысы да аның шәхси тормыш кысаларыннан чыгып, ил-көн, милләткә, әдәбияткә хезмәт итүнең күркәм үрнәкләре булып кабул ителәчәкләр. Бу үрнәкләр бүген бигрәк тә ана телебезнең язмышы кыл өстендә торган глобальләшү дигән гарасат якынайганда бик тә кирәк безгә. Шөкер, Тукайлар, Туфаннар, җәлилләре булган әдәбиятыбыз, ана телебез бу афәтләр алдында югалмас. Чөнки Хәсән Туфан аны, туган телебезне, Тукай телен иң кыйммәтле җәүһәргә, алмазга тиңләде бит. Шагыйрь әманәтенә тугры булыйк, бергә булыйк, бердәм булыйк. Сөйлә, изге җаек даласы,
Сөйлә миңа үткән көннәрне, Хәзәр, Болгар кайдан килгәнне, мин аларның кандаш баласы. Сөйлә изге җаек даласы. Сөйлә миңа үткән көннәрне, ярсу хуннар аргамакларда, Шаяскифлар ала атларда Европага бәреп кергәнне. Сөйлә миңа үткән көннәрне. Хәзәр, Болгар кайдан килгәнне, хәтерләми синең үрләрең. Күптән инде күмгән шүлләрнең юлга комнар игән җилләре. Хәзәр, Болгар кайдан килгәнне. Мин аларның кандаш баласы. Ил басмадым һәм кан кыймадым, ә хуҗасы яңа дөньяның. Табигатьнең хәтта патшасы. Мин аларның кандаш баласы. Сөйлә изге җаек даласы. Яхшы атлар кирәк үтәргә дип, яңгыратып кара урманны, ничә гасыр буе эзләдең син Татарстан дигән дөньяңны. Хәерле юл яхшы атларыңа, җырыңдагы тулпарларыңа, хәерле юл илем. Исән сау җит гасырларның аргы ягына. Барасың бар әле бик еракка, үтеп кырыны, чырны, даланы. Җырның теленең яхшы атларына атландырып бала чагаңны. Ана сөте белән кермәгәнне тормыш ул үзе күңелгә кертә дигән ул. Бу инде никадәр бер язмышка төшкән авырлыкларны, хәсрәтләрне сабыр кабул итеп, һәм бер кашанда тормыштан, халкыннан, хәтта авырлыклардан да баш тартмыйча, үзенең биеклегенә туры китереп яшәгән язмыш. Хәсән Туфан һәрберебезнең күңелдә һичшиксез үзенең урыны бар. Һәрберебез өчен язган аеруча шигырьләре бар сыман. Һәм инде бөтен халыкның, һәр гаиләнең язмышын үзенең иҗаты аша безгә аңлатып, кайтарып биргәнлеге дә олы хезмәт. Син дә бит бер туктарсыңдыр йөрәк. Ә шулай да нигә син тыныч? Менә шундый яшәп туя алмаслык. Гаҗәп нәрсә шул син и тормыш. Чыннан да бер тормышка бик күп җибәрләнү дә туры килгән язмыш шулай берсе белән генә туктамый. Алай да Хәсән Туфан бүгендә иң якты, иң нишкә лирик шагыйрь булып һәм иң тормышка авырлыкларны җиңәргә хәл көч бирә торган шагыйрь булып кала. Шигърият дөньясына, поэзия юлына табан юнәлүемә йолдызларның да катнашы булды бугай. Йолдызлар дигән шигырем 1916 елда Казык йолдыз тирәсендә әйләнеп йөргән йолдызларга карап торганда ничектер үзеннән үзе килеп чыккан иде дип искә ала Хәсән Туфан. Ул вакытта үзе исемен йөрткән йолдыз булыр дип башына да китермәгәндер шагыйрь. Җир шарында әлегә кадәр татар әдипләре исеме белән бер генә планетада аталмаган. Хәзер исә күктә Хәсән Туфан йолдызы бар. Дөнья күләм танылган астрофизик Наил Сәхәбетдинов әдип планетасы дип расланган рәсми хәбәрне халыкка җиткерде. Нигә шулай ашкына йөрәк? Юлны күбрәк үтәр өченме? Киләчәккә җитәр өченме? Бөек көннәр ягына күз төбәп, кая шулай ашыгасың йөрәк? Кара күзем, туйганчы кара, һәрбер көннең айрым төсе бар, һәрбер көннең айрым эзе бар, һәрбер яңа көн бүтәнчә яңа. Мәңгелекнең шушы төшендә айрым төстә балкый һәр иртә, алтын эзләр калдырып китә безнең бөек юллар өстендә. Мәңгелекнең шушы төшендә. Кая шулай
ашкына йөрәк. Йыллар тизрәк үтсен дип микән бу язмышым? Бетсен дип микән? Килер көннәр ягына күз төбәп, кая шулай ашкына йөрәк? Бәлки аның гомере кыскадыр, ашкынадыр ерак илләргә. Ул баш куйган зәңгәр гөлләргә, бәлки кара йылан пыскадыр, бәлки аның гомере кыскадыр. Нигә шулай ашыгасың? Чәчәкләрнең сүзсез телен кызлар яраттым мин гомер буена. Гөлләр миңа серле табигатьнең җырларыдыр кебек тоела. Хәсән Туфан табигатькә гашык шагыйрь. Ул гөлләр, чәчәкләр яраткан. Аккош күлендәге дачасында ниндиләрен генә үстермәгән. Аның өчен табигатьтәге һәр нәрсәнең җаны бар. Ул агачларга, чәчәкләргә, йолдызларга, җилгә, болытларга, агым суга эндәшә, серләшә. Дөньяның, табигатьнең матурлыкларын күрергә әнием өйрәтте. Ул мине табигатьтәге барлык нәрсәнең дә җанлы булуына ышандырды дип искә ала шагыйрь. Дөньяның мин күрдем урманнарын, далаларын, күлен, Себерен. Тик күрмәдем илем синнән бүтән, сагындырган ягын күрмәдем. Сагынмаска мөмкин түгелен. Кимсетмәде мине, читләмәде җир йөзенең һичбер имәне. Тик берсе дә миңа сезнең кебек улым бәпкәм бәгърем димәде. Карагайын күрдем тайгаларның, усакларын күрдем усаның. Тик синең күк юксындырганны мин күрмәдем бер кайда усагым. Кайыннар күп бөтен урманнарда, япандагы олы кырларда. Бер кайда юк, ләкин сезнең сыман сагындырган кайын бер кайда. Кайда барсам гөлләр үз итәләр, ят кеше бу бурамат димиләр. Тик сезнең күкалар җылы итеп, әй абыкаем минем, бураматым, жан кисәгем дия белмиләр. Арады инде сезне сагынып йөрәк. Арады инде газиз башкаем, яшел шәлең белән күләгәләп, ял иттер бер сеңелем аккаем. Аралагыз мин алмагачлар, аралагыз миләш, баланнар. Ул фанатик ватанчы дип тиргей, экваторда мине бананнар. Хөрмәтле замандаштар, мин һезне Башкортстан Язучылар союзы исеменнән, уның идарәһе исеменнән һәм Башкортстандагы Хәсән Туфандың меңдәрчә укучылары, дуслары исеменнән ошо Туфан юбилеена арналган байрам менән Казандың иң залында, иң шәп залында үткән, иң затлы залында үткән шигырь байрамы менән котлайм һәм артабан һәр көнегезнең байрам макулын теләйм. Туфан 13 яшында, 14 елда Галия мәдрәсәһенә Уфага үзе теләп килгән һәм шуннан бирле ул Башкортстанды яратты, Башкортстан уны яратты. Ул дуслык хакында һөйләмәне, дуслык менән яшәне һәм иҗат итте. Тукайдар, Туфандар башлаган дуслык бүген елдан ел ныгый бара һәм әһмияте арткандан арта бара. Шагыйрьнең бәхете шунда, ул үзенең зур шагыйрь икәнлеген, бөек шагыйрь икәнлеген тоеп, исән чагында шуны белеп яшәп китте. Аның белән аралашкан кеше, аның белән килешергә мөмкин, килешмәскә мөмкин, ул аны шагыйрь итеп таныйды һәм таныды да. Мин Хәсән ага белән бер 20 еллап аның яшьрәк каләмдәше булып бергә байтак йөргә туры килде. Хәтерлим, Каракалпакстанда, Ташкентта, Мәскәүдә. Ул бик мәзәк хәлләрдә булды инде.
бір катлырак, сабый жанлы, сабый күңелле, ихлас, бик тиз балача шарнычан. Аның белән файдаланучылар да булды, түрәләр дә, безнең кайбер каләмдәшләр дә. Ләкин кабатлап әйтәм, аны һәр вакыт шагыйрь итеп танылар. Хәтта иҗатын бик артык белмәгән кешеләр дә аның сүзенә, затлыгына, аның тотышына бәя биреп, бу шагыйрь кеше икән дип әйттеләр иде. Хәтерлим, Ленинградның бурысының зур шагыйре Михаил Дудин күргән сайын, как там туфан, берегите туфаны, берегите туфан дип әйтә торган иде. Мустай Кәрим тикмәгенә булай дип язмагандыр инде. Нәрсәгә аңа шөһрәтдан, нәрсәгә аңа титул, патшалар ятлап алырлык шигырьләр яза бит ул. Каршыларга чык син вокзалларга, очрашыйк бер тагын яшьлегем. Кочаклыйсы килә шул Уралның яшьлек изем калган һәр төшен. Хәсән Туфан Уралны юкка гына сагынмый. Чөнки ул бу якларда Урал рудникларында эшли, мөгаллимлек итә. Яшьлегендә Кавказ һәм Урта Азия якларына да сәяхәт кыла. Шунда күргәннәрен үзенең күп санлы шигырь һәм поэмаларында чагылдыра. Шагыйрь Уфада Галия мәдрәсәсендә укыганда ук үзенең язуга сәләте барлыгын күрсәтә. Устазы Галимҗан Ибраһимов фатихасы белән әдәбиятка килгән Туфанның әсәрләре беренче тапкыр 1924 елда басыла. Иҗатының бу чоры Казан белән бәйле. Биредә ул танылган шагыйрь булып җитешә. Илдә барган үзгәрешләргә зур өметләр баглый, ләкин аның өметләре акланмый. Бу үзгәрешләр газиз халкына авырлыктан башка бернинди дә җиңеллек китерми. Яшәсен дә һаман яшәсен, өзебез соң шур туматыр, кайчан яшәрбез дип курыкмыйча язган шагыйрьнең баш очында кара болытлар куера башлый. Сандугач сайрый тагын. Ни була сайрамаса, ансыз да моңсуласа, бу соңгы таңы аның. Сандугач сайрый тагын, ни була сайрамаса, яңгырата әрәмәне, япсана тәрәзәне, үзәкне өзәласа, ни була сайрамаса. Ансыз да моңсу аңа, бір аның шуйлы аңы, яңадан кайта тагы сандугач, туктасана, булай да моңсу аңа. Бу соңгы таңы аның, нурлана бәйрәм кебек, күралмас буга егет әнкәсен туган ягын. Бу соңгы таңы аның. Сандугач сайрый тагын. Киләней, элекке күк йокысыз күземнән үп, арала килеп җаным. Сандугач сайрый тагын. Яхшы ата, яхшы аналарның яман түгел баласы идек. Яманлыкның күзенә баса-баса тантанага барасы идек. Кемгә тидек? Кемне рәнҗеттек соң? Кем соң шулай безне каргады? Сак белән сык кебек моңаябыз. Арабызда Урал таулары. Ә син дә бит йөрәк туктарсыңмы бер? Ә шулай да нигә син тыныч? Менә шундый яшәп туялмаслык, гаҗәп нәрсә шул син, и тормыш. Кеше өчен гомере бик кадерле. Минем атылу статьясы 10 елга төрмәгә утыртырга дигән хөкем карары белән алмашынып килгәч, шатлыгымнан еладым. Кеше 10 ел утырырга мөмкин, ләкин бу әле үлем түгел дип яза Хәсән Туфан. Әдипкә 10 ел төрмәдә утырганнан соң да туган ягына кайтырга насыйп булмый. 5 елга Себергә сөргөнгә сөрелә. Чиксез күп газаплар күреп тә ул саф күңелле булып кала алган. Табигать биргән бөек җанын аңардан төрмәләр, сөргөн дә тартып ала алмаган. Шигърият дигән серле дөнья аны саклап калган. Тормыш сикәлтәләрен горур атлап узарга
көч һәм дәрт биргән. Мине халық дошманы дип игълан итеп, бөтенләйгә, мәңгегә югалтырга уйлаганнар иде. Менә шуның ялган икәнлеген сүз белән түгел, эш белән күрсәтергә, эш белән халкымның тугры баласы, иң тугры улы икәнлекне исбат итәргә тиеш идем. Миңа ышанганнар күпме михнәт чикте. Ул әнә нинди дип шатланырлык һәм мактанырлык әсәрләр иҗат итәргә кирәк иде. Яңгырларда, яумнарда, давылларда, җилләрдә, ки казлар кыйгылдашар, мине белмәгән телләрдә. Казлар кыйгылдашар, җырлашалар, микәнни туган илләр, алап итеп елашалар, микәнни елашалар. Тик иң дустым, күңеле шундый киң дустым, хаклык өчен утка кергән изгеләргә тиң дустым. Юлларымны күзләде, эзләремне эзләде. 3 ел, 5 ел, 15 ел көтте, түсте, бисмәде. Гомерләрен үзсәләр дә, өметләрен өзмәде. Алларым да ул иде, гөлләрем дә ул иде. Үлем көткән көнемдә дә, йөрәгемдә ул иде. Алым инде кем минем, гөлем инде кем минем. Алсыз калган, гөлсез калган көнем инде. Төн минем, тормыштан юлдаш китте. Юлымнан кулдаш китте. Төннәремнән алтын айым, көнемнән кояш китте. Йөрәгем янды дуслар, терәгем ауды дуслар. Терәксез дә, таянышсыз яшәргә калды дуслар. Сандыгыңда ята синнән калган, белешмәләр салган редикюль. Миннән сиңа, гомер юлдашыма иң беренче бүләк иде ул. Редикюльдә яткан белешмәләр, алардагы кайбер билгеләр, тормышыңның соңгы хәбәрләрен бүген миңа сөйләп бирделәр. Һәммәсендә тамчы-тамчы эзләр. Алар нинди тамчылар икән? Болыттан алар, әллә синең керфекләреңнән тамдылар микән? Тәрәзәңә җилләр бәрелгәннәр. Сагынма дип янап киткәннәр. Күнмәгәнсең, илдән кулгансың, еллар сине донор иткәннәр. Посылкалар белән ярдәм иттең. Без бит өйдә бит дидең. Ул ярдәм каныңа алыштырган
Баякларың икән бит синең. Алдарсың дип уйлыйдым мени. Син мине алдагансың ич. Өзелергә җиткән гомеремне син җаның белән ялгагансың ич. Соңгы таңың беленеп килгәндә дә күрешү көнен көткәнсеңдер дә. Ләкин ирек бераз кичегеп килеп, эзләп тапты мине Себердә. Баш иям дә рәсмең каршында мин, күзләреңә багам тилмере. Яшьле күзен Мадоннага текәп, сүзсез калган Рафаэль кебек. Тирбәлешеп куя уйчан гөлләр, бер-берсенә хәбәр биргәндәй. Кеше булсак әгәр, без дә шулай сыкырар идек, бәлки, дигәндәй. Рәхмәт сиңа, безне җансызлыктан, ямсызлыктан юлган мәхәббәт. Рәхмәт сиңа, җанны ваклыклардан аралаган өчен. Мең рәхмәт. Шагыйрьнең иҗатында сөйгән хатынына багышланган шигырьләре зур урын алып тора. Бу фаҗигале һәм сокланырлык мәхәббәт. Хәсән Туфан кулга алынгач, хатынына үзеннән баш тартырга куша. Ләкин аны üzülеп сөйгән, мәңге бергә булырга ант иткән Луизасы ирен гомере буе көтә. Халык дошманы хатыны дип эшеннән, йортыннан куылган, ике бала белән ялгыз урамда калган Луиза сыгылып төшми. Туфанга посылкалар салу өчен канын, чәчен кисеп сата. Әмма бер-берсен üzülеп яраткан бу ике йөрәккә кавышырга насыйп булмый. Ире кайтырга 1 ел кала, ул вафат була. Луиза үз канын, үз җанын биреп, сөйгәнен терелтә. Шагыйрь әлегә буларның берсен дә белми. Аңа бу турыда 1956 елда Казанга әйләнеп кайткач кына сөйлиләр. Шуннан соң сөйгәненең үлемсез истәлегенә шигъри һәйкәл куя. Көзге салкын җилләр искәч, әйткән идем тургайга. Яз килгәндә хәбәр китер, юлың безнең уңайда. Язлар җитте, кышлар килде. Сау исәнме тургаем? Сәлам бардыр, хәбәр бардыр, күргәнсеңдер мөгаен. Үтенеп сырым, ялынып, тик эндәшми шулай да. Бәлки безнең туган телне оныткандыр тургай да. Ник эндәшми, нигә дәшми, ник сөйләшми бу тургай? Әйтермен дә, йөрәге ярылар, егылып китәр дип бугай. Дөнья мине үзгәртте, җыламаска өйрәтте. Күлмәк җиңен йортасымы, бәйлисе бар йөрәкне. Сугышлардан замана туктап торган арада, яраларны ямаштырып ята идем далада. Кайт дип хатлар килделәр, юллар озын иделәр. Кайттым, бусы алкалары, бусы кабер диделәр. Әгәр тагын килсәләр, сау дип хәбәр бирсәләр, вулканнарга керер идем, шундадыр ул дисәләр. Бирде дөнья кирәкне, җыламаска өйрәтте.
өтті. Қайсығызның құлы жылы, бәйлісі бар жүрекіне. Сирдәшләрнең, якыннарның берсе иң сизгере Хади син идең. Булмаса, син төшләремдә мине юатырга тагын кил идең. Хади Такташ Туфанның иң якын дусларының берсе. Ул шагыйрьгә терәк һәм таяныч була. Якты хыяллар, яңа иҗат планнары белән янып яшәгән дустының вафатын Хәсән Туфан бик авыр кичерә. Әле алай гынамы соң? Фикердәшләре, замандашлары Муса Җәлил, Гадел Кутуй, Фатих Кәримнәр сугыш кырында ятып калалар. Ул, чордашлары эшләп бетерә алмаганны, алардан калган мирасны халыкка җиткерүне үзенең бурычы дип саный. Җанын, тәнен биреп, иҗат эшенә тотына. Кем дә инде миңа биш балтага, килмәс инде дигән шикелле, язган булып утыра идем шунда, ялгыз калып бикләп ишекне, ачмасам да керәм дигән сыман, ишек шакый тагын кайсы чорт.
һәм 10 баллы давыл кебек булып, килеп кірді тиңсіз якын дус. Кіріп шулай минем тын бүлмәмә, давыл килеп кергән шикелле, үзе белән гүя сырқыдының усаклары шауын китерде. Күтәренке шундый безнең күңел, шундый тирән безнең куаныш, бер-беребезне гүя 3 көн түгел, 30 ел күрми торганбыз. Сөйләшүләр безнең, киңәшүләр шундый матур гөрләп куйгалый, утырамында өстәл тирәсендә 2 Хәсән, гүя 4 адый. Юк, эшмәдек. Бездән читтә, ярак иде андый шапшаклык. Симиданы аяк башлы 90 градуслы такташлык. Беребезнең сүзе бетәр бетмәс, икенчебез баса сүз башлап, гөрләп тора бүлмә. Әйтерсеңлә, 9 туфан монда, 10 такташ. Син йөргән юлларда быелда мая чәчәкләр җибәрде. Сине бит кайтыр дип уйлыйм, миңа да кайтырсың шикелле. Сине бит кайтыр дип уйлыйм, миңа да кайтырсың шикелле. Ул ниндидер моңлы шигырьләр, аның үзенең ниндидер көйе бар кебек, аларны укыганда ук җырлыйсы килә. Менә мәсәлән, мин бик яратам инде Хәсән Туфанның «Кайсыгызның кулы җылы» дигән шигырен. Ул инде теге канатлы сүзләргә әйләнгән шигырьләр, аларны һәрвакыт булай теге шагыйрь туры килгәндә дә, бай теге шулай сөйләп йөрергә тырышам инде. Хәсән Туфан иҗатын, менә мин хәтерлим, аның иҗаты минем өчен нәрсәдән башланды. Безнең өйдә аның кечкенә генә китабы бар иде. Әниләр сатып алган. Ул инде без аны кечкенә вакытта язып бетергәнбез инде ул китапларга. Менә шул китапны мин ничәнчедер кечкенә классларда укыганда укыган идем. Башта шигырьләрне аңламадым. Инде менә өлкәнрәк классларда укыганда аның шигырьләрен шулай яратып, ятлап укыганым бит хәтердә калган инде. Менә бүген дә шул Хәсән Туфанны яратканга, аның иҗатына мөкимән киткәнгә килде инде. Хәсән Туфан поэзиясе белән мин мәктәптә укыган вакытта таныштым. Ул минем күңелемә үзенчәлекле шигырь формалары белән һәм үз стиле белән килеп керде дип әйтәсем килә. Бу вакытта үземнең дә шигырьләрем чыга башлагач, мин инде Хәсән Туфан поэзиясенә булган игътибарымны арттырып җибәрдем. Һәм инде университетта белем алганнан соң мин Татарстан китап нәшриятына эшкә килдем. Һәм инде без күптән түгел аның 5 томлык әсәрләрен бастырып чыгардык. Һәм бу әсәрләрне чыгуына мин чын күңелемнән сөендем, чөнки Хәсән агайның барлык шигырьләре дә, барлык әсәрләре дә киләчәк буын өчен бер җыелма, бер туплам булып формалашты. Син минем тере тарихым, син минем киләчәгем, тик синдә, газиз туган тел, бәхеткә җитәчәгем. Хәсән Туфан туган телен, ана телен зурлый, олылый. Туган тел аның өчен тарих, киләчәк, гәүһәр мирас. Әгәр тел бетсә, буларның барысы да юкка чыгачак. Ул яшь буынны телне сакларга, горурлыкка өнди, берләшергә чакыра. Бүтән халыклар арасында алдынгы милләт булып калу өчен иң беренче чиратта ана телен белү зарур. Асырларны кичте, исән калды, ана телебез булган бу алмаз. Чабаталы чакта юалмады, Татарстанны чакта юалмас.
Һәр галимнең, һәр шагыйрьнең сүзе җитсен иде һәрбер күңелгә. Җилләр, сулар тавышы шикелле үк үзләренең асыл телендә. Атом көче радио заманында күрсәм иде шуны мин тагын. Ярдәмләшеп телләр бер-берсендә тапса фақат кардәш туганын. Бу дөньяның төсен, ямен, зауқын кем аркылы, ничек белдем мин? Бишектә үк мине өйрәтүчем, туган телем бәгърем, син ул, син. Рәхмәт сиңа. Рәхмәт тәрбиячем, бу дөньяның асыл мәгънәсен син аңлаттың миңа, туган телем. Син өйрәттең миңа һәммәсен. Соңгы күреш хастаханәдә булды. Анда безне 3 студент барган идек. Безнең үтенебезне кертмәделәр, Кайзайдулла кирип чыкты да. Аннан инде Кайла әйткән инде, монда Хасан ага безнең сезнең белән күрешергә тагын җегетләр килгән иде дигәч, ул безнең күрешергә шушы 3нче этаждан каттан инде безнең янга төшеп, исәнләшеп, әйтеп торды. Менә шунда соклану теге кешенең игътибарын иткән менә дип әйтегәндә, кем аңа без инде бер каранда студентлар гына инде бер карасаң, ләкин төшеп, хәлләребезне белеп, ничә укыйсыз дип әйтеп, бу безнең инде соңгы күрешү булып калды. Шушындый газаплар күреп тә үзенең ватанына теге тугрылыгын саклап кала алган. Һәм шушы теге система, ул вакыттагы система, теге ленинчил, коммунистик дип әйтегәндә, шушы системаның да теге кайбыраның начар яклары була турып та, белә турып та, ул аңа теге йөз белән борылмаган, һаман да менә шул ватанын дан җырлау, шәһәр, хәтта теге ленинизмга дан җырлаган шигырьләр дә бар, ләкин алар теге шың йөрәктән язылган шигырьләр, саф шигырьләр, әхлаки яктан чиста шигырьләр. Менә мин бүгенге көндә теге начарлык кына күреп язган безнең теге каләмдәшләребез бар, теге каралтыбрак яза торган, ул безнең генә түгел, башка матбугат поэзия өлкәсендә дә, урыс матбугатында да менә шундый кешеләргә мин Хәсән Туфанның поэзиясын адрак укырга киңәш итәр идем. Кемнәрсез? Безнең дәваммы? Һәм безнең нәселмесез? Тукайлар изге җыласын үтәргә әзермесез? Хәсән Туфан яшь әдипләргә зур өметләр баглаган. Аларның һәр уңышы өчен сөенә торган булган. Мин сездән канәгать. Тукай исән булса, үзе сезгә рәхмәт әйтер иде. Бу аның соңгы сүзе. Андый шагыйрьнең фатихасын алу һәм васыятын үтәү җиңел түгел. Яшь шагыйрьләр Туфаннан өйрәнәләр, үзләренең остазлары итеп саныйлар. Аның шәкертләре бүген татар шигъриятен әйдәп баралар. Biz Хәсән Туфаннар, Сибат Хакимнар ышыгында, алар канат астында үскән буын, аларның иҗаты, аларның шәхес буларак, бөек шагыйрь буларак безгә тәэсире әлбәттә искиткеч зур булды. Әлбәттә инде без ул чакта бик яшь идек, тыйнак идек, әрсезлек җитмәгәндер, аралашу да, ләкин менә сирәк кенә аралашулар, күрешүләр, өстәл янында сөйләшүләр һәр вакыт әдәбият турында, шигърият турында була иде. Без инде язучылар җыелышларында, Тукай клубларында, шигърият секцияларында һәр вакыт очрашып, аның акыллы сүзләрен тыңлап үскән булдым. Менә минем иҗат турында да аның җыелышларда әйткәне булды. Миндә аның автографлы китаплары саклана. Хәсән абый бит инде ул безнең өчен Алла кебек иде, илаһи бер зат иде. Шуңа күрә аның һәрбер әйткән сүзе безнең күңелгә сеңеп калды. Менә без аның тәрбиясендә үсүебез белән дә бик бәхетледер һәм әгәр безнең иҗатыбызда ниндидер үзебезнең сүзебез бар икән, һичшиксез монда Хәсән абыйның искиткечлек тәэсире бар. Без аңа бик рәхмәтле. Бу шиге юк узун мәңгелектә тик бер генә яшибез ласа дип әйткән иде безнең устазыбыз. Шуңа күрә дә ул шушы гомердә шагыйрьлек миссиясын, әдип миссиясын, татар халкының улы, аның өчен янучы, көрәшүче, олы гам белән яшәүне максат итеп куйды. Һәм шәкертләреннән дә шуны таләп итә иде. Шуңа күрә мин аның лаек шәкерте булдым, аны теләгәннәрне үтәдем дип әйтү үзе зур булыр иде. Ләкин безгә барыбер мин үземдә хәзер 50 ел инде язам, басылам. Безнең иҗат юлы, безнең яшәү гомер маягы булып, татар шагыйренең алдыбызда һәр вакыт
Хәсән ага Туфан торды. Аның тагын бер шигырь юлы. Мәңгелекнең берәр пычмагында очрашырбыз әле без тагын дигән шигырь юллары бар. Нәкъ менә шуны кашанда булса бер очрашып мәңгелектә Хәсән ага сезнең васыятларны үтәргә тырыштык. Без сезнеңчә яшәргә тырыштык. Милләт өчен, туган тел өчен, Тукай өчен янып яшәдек дип әйтергә бәлки кыярбыз да. Шулай әле ахыргача шу юлдан барабыз дип уйлыйм. Әдипләр, шагыйрьләр гомере илдәге гомуми милек ул. Туфан бер кайчан да үзенең шигырьләрен чыгару, китапларын бастыру артыннан йөрмәгән. Аны башкалар төзеп чыгарганнар. Күп әсәрләре төрмә сөргеннәрдә югалган. Татарстан китап нәшриятында Хәсән Туфанның 5 томлык әсәрләр җыентыгы басылып чыкты. Аның төзүчесе, мирасын барлап халыкка җиткерүче, шагыйрьне исән чагында ук күреп белгән Мәсгуд ага Гайнетдинов. 5 томлыкканың бик күп яңа әсәрләр кирде. Газетлардан җыеп, халык арасында шул ул вакытларда язылган шигырьләрен җыеп туплап чыгардым. Аның җыелмаган материаллары әле бик күп. Анда аның бик күп хатлары бар. Туфан хатлары үзе шигырь. Аның хатларын укый башласаң, шигыри яхшырак микән, хатлары рәхәтрәк микән дип сыкланасың. Басмаларда һәммәсен карап битердем дигән дия алмыйм. Мәкаләләре дә бардыр, шигырьләре дә бар. Әйтик, Уфада башкорт телендә чыккан шигырьләре бар аның. Районнарга барганда район газеталарында басылган шигырьләре бар. Аларда китапларына кирмәгән шигырьләр булуы мөмкин. Әле Туфанны җыя-җыя 10 томга да җыярга мөмкиндер әле. 90 еллар башында Хәсән Туфанның шәхси архивын миңа хезмәт вазифам буенча эшкәртергә туры килде. Мин инде ул бик таркау хәлендә иде. Инде 1000-нән артык хатлар гына бар иде. Аның шәхси беренче, димәк, кулъязма аның шигырьләре. Ondan soң инде аның публицистик материаллары, чыгышлары, фотолар, гаҗәп бай кызыклы архив. Аны инде эшкәрткәннән соң 4 тасвирлама килеп чыкты. Бу тасвирламалар безнең тарафтан эшкәртелеп, институтның хәзерге архивында сакланалар. Киләчәк буыннар, киләчәк буын галимнәре, журналистлар һәм башка кызыксынган кешеләр шушы институтта карамагындагы архивтан бу материалларны алып таныша, файдалана алачаклар. Йөрәк минем тына белмәде. Моннан соң да тынмас иншаллах. Җилдәуллар белән очрашып, киеренкелек истәр илһамга. Яшәүнең нәрсә икәнен белсәң иде диңгез син әгәр, дулкынланып яши алулар. Бәхетле ул, бәхет никадәр. Яшәүләрдән шулай әсәрләргә ил кулына күчереп гомерне халкың белән мәңге бергә булу кабатланмас бәхет түгелме? Чын шагыйрь үзе үлгәч яши башлый дигән гыйбрәтле сүз нәкъ менә Хәсән Туфанга атап әйтелгән кебек. Әйе, шагыйрь халкы күңелендә бүген дә яши бирә. Шигырьләре, җырлары, якты образы белән милләтенә хезмәт итә.